Білім ул хәзерге заманның абсолют кыйммәте дип әйтә иде тормышы Казан һәм аның халкы белән тыгыз бәйләнгән Максим Горький. Бу Білім дөньясы программасы һәм мин аның алып баручысы Альбина Аслыгәрәева. Узак вакытлы ялдан соң без кире әйләнеп кайттык. Сезнең күп санлы хатларыгыз һәм мөрәҗәгатьләрегез тапшыруны яңа форматта чыгаруга этәргеч бирде. Без атна саен мәгариф өлкәсендә булган яңалыкларны яктыртачакбыз. Бүген безнең программа математика белән бәйле булачак. Ләкин фәнни яктан гына түгел, без саныйчакбыз. Нәрсәне анонслардан тыңлап узыйк. 5 яисә 6. Мәктәп балаларының яңа уку елында атнасына ничә көн укуларын кем хәл итәчәк? Өчесе дә бер җирдә. Мәктәпкәчә белем бирү йортларында полилингваль укыту системасы кайчан кертеләчәк? 399. Казан укучысы Рамил Бахавиев БДИда нәкъ менә шуның кадәр бал җыйган. Ул моңа ничек ирешкән? Бу хакта геройның үзеннән һәм аның укытучыларыннан белербез. Миллион. Сум яисә лайклар саны. Блогер булу хәзерге заман тренды, ләкин бу балаларга кирәкме? Бу турыда безгә Instagram йолдызы сөйләде. Исәпне бүгенге көндә ата-аналарны да, укытучыларны да, иң мөһиме укучыларның үзләрен дә борчый торган иң актуаль тема белән башлап җибәрәбез. Мәктәпләрдә 5 яисә 6 уку көне. Соңгы вакытта әлеге мәсьәлә буенча күп кенә бәхәсләр бара. 5 көнлек уку режимының уңай якларын әлбәттә барысы да күрә. Кем өстәмә ял көнендә рәхәтләнеп йокларга теләмәс. Ләкин мәгариф системасының кайбер экспертлары фикеренчә, плюслар киләчәктә минусларга әйләнергә мөмкин. Бүгенге белем бирү программасын 5 көнлеккә генә калдыру шактый тискәре йогынты ясарга мөмкин. Без барлык булган фикерләрне дә сюжетыбызга тупладык. 1, 2, 3, куяннарда бөтен көч. 4, 5, безне җиңеп булмый һич. 6 санын онытма, өлгергән кеше каша. Балалар санамышларын хәзер олыларга искә төшерергә вакыт җитте. Көн кадагында җитди мәсьәлә. Атнасына ничә көн укырга? 5 яисә 6. Шимбә көнне төшкә чайкларгамы яисә мәктәпкә укырга барыргамы? Бу сорау бүген күп кенә бәхәсләр тудыра. Я очень против. Мин балаларга йөкләнешне арттыра торган үзгәрешләргә каршы. Размерность нагрузки детской. Әгәр дә 2 көн ял булса, суббота-воскресенье булса, әйбәт булыр. В день, когда будет Көненә 8 дәрес булса, яхшы түгел инде. Бер яктан әйбәт бу. Но күбрәк дәресләр була бер көндә. Ул программаны үтә бетереп булмый 5 нигездән үзгәртергә кирәк алар. Нигездән үзгәртү ул инде яңадан кору дигән сүз. 5 яисә 6 көнлек уку атналары турында бәхәсләр элек тә булган. Ләкин мәктәп программалары үзгәрде. Фәннәрне тирәнтеп укыта торган гимназия, лицей һәм мәктәпләр барлыкка килде. Бу йөкләнеш артуына һәм 6 көнлек уку атнасының кире кайтуына китерде. К сожалению, на сегодняшний день минусов пока больше, чем плюсов. Кызганычка каршы, хәзергә минуслар плюсларга караганда күбрәк. Сәгатьләр саны кыскару, көндәлек йөкләнешнең артуы. Бу кайбер фәннәрне тирәнтен укытырга мөмкинлек бирмәячәк. Болай без гимназия статусын югалтачакбыз. Очень не хотелось, потому что в противном случае мы потеряем свой статус. Шыннан да 6 көндә укыту йөкләнеше тигез бүленә. Көненә 4 дәрес үткәреп, укучыларга өйгә эшне азрак биреп була. Ә психологик йөкләнешне җиңү усулы инде табылган. Есть некий опыт коллег. Башка төбәктәге коллегаларыбызның тәҗрибәсе бар. Айрым алганда Мәскәүнеке. Без шимбәгә физкультура кебек фәннәрне куярга тырышабыз. Физическая культура. 2 көнлек ял белән 5 көнлек уку атнасына күчү бик шәп яңгырый. Әмма бу очракта укыту программасын кысарга туры киләчәк. Кайбер фәннәр тулаем төшеп калырга мөмкин. Бу хакта белгечләр дә кисәтә. Көндәлек нагрузка артачак балага. Ягъни дәресләр саны артачак. Әле бит моның өстенә дәрестән тыш эшчәнлек. Түгәрә һәм секцияләрнең эше дә бар. Дәресләр саны арткач, автомат рәвештә безнең ише күләме дә артачак. Ни дисәң дә, ничә көн укуны мәктәп кенә хәл итәргә тиеш. Уку йортлары җитәкчелеге булган плюсларга һәм минусларга таянып, әти-әниләр белән уртак фикергә килергә тиеш. Ләкин бу 6 яисә 5 көнне үз эшенә алган гади генә санамышка балаларның белемнәре һәм сәламәтлеге кергәнен һич онытырга ярамый. Син полиглот булырга тиеш түгел, әмма кимендә 3 тел белә алачаксың. Киләсе сан 3. 3 тел: рус, татар һәм инглиз теле. Кем баласына файдалы белем бирергә теләмәс, бигрәк тә бу белем телләр өйрәнүгә бәйле булса. Алга таба резюмеда сүзлек кулланып беләм дип ясын өчен генә түгел, ә өйрәнгән телләрдә иркен сөйләшеп, аны тормышта куллана алсын өчен. Полилингваль, ягъни күп телле белем бирү учреждениеләре чит телдә иркен аралаша алырлык һәм шул ук вакытта туган телләрен онытмый торган яңа буын вәкилләре
үстерү максаты белән булдырыла. Бу хакта хәзер күп сөйлиләр, тиздән бөтен республика буенча мондый төр мәктәпләре ачылуын көтәбез. Без яңа формация кешеләре ничек тәрбияләргә кирәклеген белергә булдык. Беренче Карлыгачлар дип дәшә сабыйларга Киров районындагы Карлыгачлар балалар бакчасы тәрбиячеләре. Яшь һәм милләткә карамастан биредә барлык балалар да 3 телдә аралаша. Без гаиләдә әти белән татарча сөйләшәбез. Без садикка килгәч, рус, инглиз сөйләшәбез. Күп телле белем бирү балалар бакчасының визит карточкасы. Биредә балалар яшь буенча гына түгел, телләр өйрәнү буенча да төркемнәргә бүленгән. 6 төркем татар, 2се инглиз, рус телен өйрәнә. Балаларга телне өйрәтү күбрәк татар фольклорына нигезләнеп алып барыла. Балалар бик яратып уйныйлар татарча уеннарында, русчада біз төрле милләт уеннарын уйнарга тырышабыз. 3 тел өйрәнү балалар өчен өстәмә йөкләнеш түгел, укытуны заманча таләпләргә туры китерү алымы булып тора. Көн тәртибе гадәти балалар бакчасыннан аерылмый, укулар уен формасында уза. Тәрбиячеләр дәрестә балаларга кызыклы булган төрле пиктограмма һәм схемалар куллана. Безнең балалар бакчасы Вераксы от рождения до школы программасы буенча белем бирәбез, белем һәм тәрбия бирәбез. Шулай ук телләрне өйрәтү безнең үзебезнең тәрбиячеләр авторлыгы буенча язылган программа буенча укытабыз. Әлеге уникаль полилингваль балалар бакчасында минимум 3 телне өйрәнү өчен барлык шартлар да булдырылган. Балалар бакчасында мәктәпкә киткәндә татар һәм инглиз телендә үзара зур гына булмаган диалоглар төзи беләләр. Өлкән кешенең татар телендә һәм инглиз телендә сөйләмен аңлыйлар алар. Инглиз яисә немец телендә аралашып кына хәзер шаккатырып булмас. Туган телендә аралашу, аны онытмау, менә бу чыннан да кыйммәтле белем. Синең белән иңне-иңгә куеп яшәүче халыкның да телен белү тагын бер плюс булып тора. Бакчаның педагоглар коллективы моны бик яхшы аңлый. Биредә барлык телләрдә дә камил аралаша белүче тәрбиячеләр эшли. Я считаю, что 3 года это самый оптимальный возраст. 3 яшь баланы башка тел белән, аерым алганда инглиз теле белән таныштыру өчен иң оптималь вакыт. Бу яшьтә балаларга беренчел мәгълүматлар бирү бик файдалы. Алар аны олыларга караганда яхшырак сеңдерә. Киләсе елда Татарстанда 6 зур белем бирү комплексы булдырылачак. Биредә укыту 3 телдә булачак. Хәзер мәгариф системасының төп бурычы конкурентлыкка сәләтле яңаша фикер йөртә белүче алмаш буын вәкилләрен үстерү. Ләкин бу бурыч тирән максатны җитәкли. Балаларыбызда күп милләтле Татарстан һәм Россиягә хөрмәт хисен тәрбияләү. Моның нәтиҗәләрен без Карлыгачларыбызның белем йортын тәмамлагач күрербез. Безнең киләсе герой Рамил Бахавиев 3 тел белүнең яхшы гына түгел, шәп булуын исбатлады. 4 дәүләт имтиханын ул Татарстан өчен рекордлы 399 балга тапшырды. Бүгенге математикабыз өчен бик яхшы сан. Бу аңа илнең теләсе кайсы югары уку йортына керү мөмкинлеген бирде. Әмма 11 ел дәвамында Шихабетдин Мәрҗани исемендәге татар гимназиясендә укыган Рамил Казан университетын сайлый. Сүз уңаеннан ул белемнәрен нәкъ менә математика белән бәйләячәк. Аның белән хәбәрчебез Нияз Рахман очрашты. Әтәнем мине рюкзакны аркама асып, шәшәк бәйләмен биреп, мәктәпкә озатканнар иде. Нәкъ менә 11 ел элек Рамил Бахавиев шушы юллар буйлап Казанның Шихабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясына укырга килә. Тик ул вакытта беркемдә дистә елдан соң бу егет белем йортының гына түгел, бөтен Татарстан горурлыгына әверелер дип күз алдына китерә алмагандыр. Отличник булдым, һәр вакыт дәресне вакытында хәзерләп, ишен эшләргә тырыштым. Гомумән мин баш ватарга яратам ди Рамил, төрле мәсьәләләр чишә, спорт, футбол һәм хоккейга битараф түгел. Шулай да татар гимназиясе укучысы Рамил Бахавиевның күңел түрендә соннар һәм математика. Математикада төгәллек, логика ярдәмендә фикерне формалаштыру, аны дәлилли белү миңа бик ошый иде. Рамил белем алган Шихабетдин Мәрҗани исемендәге татар гимназиясының абруе бөтен Татарстанга билгеле, ләкин быелгы бердәм дәүләт имтиханнарыннан соң аңа караш бөтенләй башка якка үзгәрергә тиеш. Чөнки татар телендә белем алган баланың әле мондый күрсәткечләргә ирешкәне юк иде. Рамил Бахавиев 399 балл җыеп, Татарстанда бердән-бер шушындый укучы булды. Хәер, аның кебек нәтиҗәгә ирешүчеләр Россиядә дә бармак белән генә санарлык ул. Шихабетдин Мәрҗаниның мирасы сакланган татар гимназиясендә Рамилнең үзен дә үрнәк итеп куярга мөмкин.
бүтін дүния педагогикасы таныған әйбір, ул ана тілінде білім алу, баланың сәләтін күбрәк, тирәнрәк аша һәм тизрәк аша. Татарстанда иң күп бал жиған Рамил Бахауиев хәзер өчен йолдыз. Ул хәтта министрлар каршында хөкүмәт йортында чыгыш ясый. Аның кулын президент Рөстәм Миңнеханов үзе кыса. Беренчедән бик зур рәхмәт сезгә, әтиегезгә, мәктәпкә. Кемдер сезнең белән эшләде. Вот национальная школа, пожалуйста, Казанская. Это Татарстан, это татарская школа. Әлбәттә, мондый уңыштан соң егеткә илнең барлык югары уку йортларында да ишекләр ачыла. Мәскәү, Санкт-Петербургның дәрәҗәле вузлары кулаш җыеп каршы алачак. Тик Татарстанның иң акыллы егете яраткан Казанны ташларга җыенмый, булачак уку йортын сайлаган инде. Мин Казанда калырга уйладым инде, чөнки минемчә монда да үзеңне ничектер ачарга, сәләтеңне үстерергә мөмкинлекләр бар. Зур уңышларга ирешү өчен бары тик күңелеңә якын булган фәннәрне яратырга кирәк. Үз чиратында алар да сиңа белем чишмәсен ачарга ярдәм итәчәк ди ул. Иң мөһиме имтиханнардан курыкмаска, уңай нәтиҗә үзен көттөрмәс. Рамил Бахауиев интернетта инде бик популяр. Аның турында журналистлар гына язып калмады. Рамилнең фотосурәтләрен күп санлы блогерлар да чыгарды. Социаль челтәрләр аша хис-тойгылар, белемнәр, яңалыклар белән бүлешү бу инде тормышыбызның бер өлеше. Өстәвенә, бу өлкәдә артык көч һәм акча түкмичә кеше популяр була ала. Бу эшнең табышы аз түгел. Караулар һәм лайклар саны 100 мең миллион күләмендә икән, димәк, акчасы да шул тирә. Менә монда математика бухгалтериягә әйләнә инде. Блогерлык нәрсә ул? Заманча тренд һәм тиз арада акча эшләү мөмкинлегеме? Яисә бу чыннан да киләчәк профессиясеме? Кемнәр ул интернетта балаларның игътибарын җәлеп итүчеләр? Без аларның берсе белән әңгәмә кырдык. Сезнең фикерләрегезне языгыз, лайклар куегыз, комментарийларыгызга җибәрегез. Бүгенге көндә телефонга карап үз-үзе белән сөйләшеп баручы кешеләргә беркем дә игътибар итми. Бу инде гадәти күренеш. Instagram дөньяны яулый. Кемнәрдер аны вакыт әрәм итеп тапса, күпчелек кеше киресенчә иң файдалы социаль челтәр дип саный. Шәхсән блогерлар. Шулай да, нәрсә ул Instagram? Явызлык, файда яки бүгенге көннең тренды. Бу хакта кызык-мызык дип танылган татар блогеры Илназ Габидуллин белән сөйләшербез. Илназ, сәлам. Син блогерлыкны профессия дияр идеңме? Аны файдалы һәм кирәкле эшчәнлек дип саныйсыңмы? Салам, мен инде блогерлыкны профессия дип әйтмәс идем. Шәхсән мин үзем өчен инде нишен дигәндә инде минем бүгенге көндә үземнең эшләгән эшем бар, Аллага шөкер. Һәм инде бу эшләгән эштән тыш буш вакытымны мин хобби буларак шу блогерлыкка сарыф итәм инде. Хәзер күпчелек бала укытучы, табиб булырга түгел, блогер булырга омтыла. Моның турында нәрсә уйлыйсың? Мин теге менә яшьләргә, мәктәп укучыларына әйтмәс идем, сез менә интернетта утырыгыз, интернетта акча эшләү ягын карагыз, блогер булыгыз дип, үзегез башта белем алып, мәктәпләрне тәмамлап, югары уку йортларын тәмамлап, профессия буенча эшләп, инде бу блогерлыкны ничектер менә шул минем шикелле хоббига калдырып, шул якны карасагыз файдалырак булыр дип белем. Син ничек уйлыйсың, менә блогер булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Иң җиңеленнән башларга, кулга смартфон алырга һәм нәрсәдер төшерә башларга. Иң беренче һәм инде үзең ошаган, үзең яраткан әйбердән эшләп карарга. Мине иң кызыксындырган сорауларның берсе, блогер булырга теләгән балаларга нинди киңәш бирер идең? Мин иң беренче чиратта инде әйтеп үткән идем, бу блогерлыкка теге акча эшләү услуг итеп карамаска, инде бәлки үзеңнең хобби буларак, күңел бушату урыны буларак шулай гына карарга дип киңәшемне әйтәм инде. Сез безне бары тик хайп тотып трендта булырга телиләр дип уйлыйсыздыр инде. Юк, киләсе программада безнең махсус сәхифәне көтегез. Анда интернет дөньясының иң яхшы, файдалы һәм кызыклы яңалыклары булачак. Һәркем бераз блогер була ала, хәтта сез. Моның өчен төрле социаль челтәрләргә теркәлегез һәм безнең ВКонтакте, Instagram, YouTube һәм Facebook челтәрләрендәге сәхифәләребезгә язылыгыз. Сюжетларыбызны гына түгел, кадрга кермәгән мизгелләрне дә күзәтеп барыгыз. Комментарийлар калдырыгыз һәм фикерләрегез белән бүлешегез. Аларның иң яхшыларын без бер атнадан соң сезгә җиткерәчәкбез. Бүген без математика фәнен үзләштердек. Файдалы булган дип өметләнәбез. Исегездә тотыгыз. Белем барлык хәзинәләрдән дә кыйммәтлерәк, чөнки аны урлый да алмыйлар һәм белемне югалтырга да мөмкин түгел. Ул һәрвакыт сезнең белән. Бу белем дөньясы программасы иде. Бер атнадан соң кабат очрашырбыз.